14 февраль гашыклар көне итеп игълан ителгәнгә күрә, дин вәкилләренең дә фикерен беләс килә. Шуңа күрә бездә кунакта Туган авыл мәчете имам хатибы Нурулла хәзрәт Зинатуллин. Нурулла хәзрәт, ассаламу алейкум, рахматуллаһи ва баракатуху. Ва алейкум салам ва рахматуллаһи ва баракатуху. Әлбәттә, мәхәббәт ул үзе иске нәрсә, ләкин һәрбер йөрәк аны яңарта. Шуңа күрә сезнең фикерләрегезне әлбәттә инде дин юнәлешендә булган җавапларында беләс килә. Диндә мәхәббәткә караш нинди? Бары тик уңай гына. Ул гына түгел, Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва җа'ала бәйнәкумул маваддата вар-рахмати. Аллаһ Тәгалә сезнең арагызга мәхәббәт, әлфәт һәм рәхмәтне салды ди. Менә шушы мәхәббәт хисе кешеләргә кавышырга ярдәм итә, гаилә корырга ярдәм итә, һәм аларга бер-берсенә тартылырга ярдәм итә. Чөнки кеше өйләнгән вакытта теге акыл белән генә уйласа, бәлки ул өйләнмәс тә иде. Монда мин файдалы әйберләр күрмим дип инде. Димәк, хис зур этәргеч булып тора. Зур, бик зур этәргеч булып тора, бигрәк тә яшь вакытта, яшь чакта дип әйтик инде. Ләкин менә шул хискә мәхәббәт төшенчәсенә бирелеп, мәхәббәт туйгысы дип уйлап, күп кенә бит ялгышучылар да бар. Ул очракта ничек хаталамыйча яшәргә соң? Монда ләззәт белән мәхәббәтне бутамаска кирәк. Чөнки бар ләззәт хисе, бер мизгелдә генә рәхәт алу хисе дип әйтик инде. Бар мәхәббәт хисе. Һәм мәхәббәт хисе белән ләззәт хисен айырыр өчен син үзеңә сорау бирергә тиеш. Мин корбанга әзерме дип. Әгәр дә син мәсәлән яраткан кешең өчен корбанга әзер булсаң, нәрсәнедер корбан итәргә. Мәсәлән, вакытыңны, гомереңне, хәтта әйтик принципларны, намусны корбан итеп булмый инде. Принципларыңны тормышта мәсәлән моңа кадәр син ияләшкән дип әйтик. Әйтәләр бит әгәр бер-береңә сүз куеп яшәү, анда бер-берен аңлап яшәү, менә булар бөтенесе корбан була инде. Менә шушы корбан булса, димәк, бу чын мәхәббәт дип әйтергә мөмкин. Менә шул сүз куюларга да әйләнеп кайтасы килә, чөнки бүгенге көндә нишләптер рәсми рәвештә үзләренең никахларын теркәмичә, беренче чиратта Ходай Тәгалә каршында да үзләренең никахларын теркәмичә, никах укымыйча яшәүчеләр бар. Ягъни безнең мәхәббәтебез көчле, безгә аның монысы да кирәк түгел, икенчесе дә кирәк түгел, без менә шулай гына яшибез. Бу очрак никадәр дөрес һәм яки дөрес түгел дип сөйләп сорау биреп буламы? Һәрбер нәрсәне уңай якка һәм тискәре якка кулланырга була. Мәсәлән, пычак белән кешедә үтерергә була, ипи дә кисәргә була. Менә мәхәббәт тә шулай. Бу интернетны көрәк белән чагыштырырга. Берәү килде, интернет ул көрәк кебек ди. Әгәр дә син аны әйбәт итеп кулланып, җирне казып, аны файдалы итеп күрәсең икән ди, бу әлбәттә ул файдалы ди. Әгәр дә кеше кыйныйсы икән дә син зыянга ди. Менә бу очрактар шулай теге мәхәббәт әгәр дә ул никахлы булса, димәк ул яхшы, матур хис һәм никахны бизәүче хис. Әмма мәхәббәт ул никахсыз булса, бу инде зина дип атала, зина кылу дип атала. Шуңа күрә иң беренче әлбәттә шушы мәхәббәт ярату хисе булса, аны хәлал булдырырга кирәк, хәлал итәргә кирәк. Һәм күп очракта мәхәббәтне бутыйлар тагын теге ләззәт белән һәм физик рәхәтлек кичерү белән бутыйлар. Ягъни бер-берен белән яклау ул теге мәхәббәт дигән сүз түгел. Хәзер инде нәрсә генә тумый, һәйбер кеше әйтә, теге физик яктан бер-берен белән якласаң, мәхәббәт булмаса, ул хыянат түгел дип. Я әллә нәрсә генә уйлап чыгармыйлар. Үзләренең аклары өчен. Үзләренең аклары өчен әлбәттә. Әгәр дә мәхәббәт ярату икән, әлбәттә аның матур нәтиҗәсе булырга тиеш гаилә. Ләкин шундый очракта була, гаилә кырганнан соң мәхәббәт килә. Менә монда мәхәббәтне ничек итеп теге чакырырга, я булмаса ничек итеп гашык булырга дигән бер кагыйдә юк әлбәттә. Бер күрүдә гашык булу яки башка шундый нәрсәләр. Әмма бар шундый бер чыр. Кешенең йөрәге мәхәббәткә әзер була. Һәм шушы чырда кешенең алдына дөрес ирен яки хатынын, дөрес кызны яки дөрес егетне чыгарып куярга кирәк. Һәм ул аңа гашык булачак. Әгәр бит акыл белән уйласак, син яраткан кыз ул башка кызлардан нәрсәсе белән аерыла? Бөтенесе бер төрле. Бөтенесе бер төрле. Алла бер нәрсәсе белән аерылмый. Монда синең йөрәгең әзер булган мәхәббәткә көтеп тора. Һәм синең алдыңа шул кыз килеп чыга. Менә шуңа күрә әти-әни егетнең кызның әзер булганын күрү белән аларның алдына дөрес кандидатураны куярга кирәк. Һәм әлбәттә инде алар гашык булгач, бер-берсенә ошагач дип әйтик, никах укыла. Һәм була шундый вакыт, менә шушы бу очракта моны насыйп ярың дип атау дөрес була. Алар уйлыйлар инде без яратышып иләнештек дип. Ә монда әти-әнинең дә шундый бер хәйләсе була. Һәм ул гына түгел, иләнешкәннән соң аларның мәхәббәтләре ныгып китә тагында. Менә шуңа күрә теге мәхәббәтне алдан никахка кадәр бер-берен белән яклап, бала табып карап, аны 5 ел торып карап үтермәскә кирәк. Аның ансы да бар. Бары тик менә шушы гаиләдә чәчәк аткан мәхәббәт кенә, ул чын мәхәббәт һәм аның җимешләре бик татлы була. Бары тик мәхәббәтле гаиләдә генә бәхетле бала туа дип тә юкка гына әйтмиләр һәм җырламыйлар да.
Менә сез әти-әниләр шул очракта кешенең йөрәге мәхәббәткә ашык булганда ярдәмгә килергә тиеш дидегез. Ә кеше ялгыз икән, мәсәлән, ул очракта ул үзенең йөрәгенең мәхәббәткә ашык икән, ничек тоярга яки аңларга тиеш? Менә безнең инде динебез буенча шундый бер кагыйдә бар. Кеше ялгыз гына була алмый. Аның һәрвакыт туганы, якыны, дусты, ягъни аның өчен җаваплы бер кеше булырга тиеш. Менә безнең замананың проблемасы шундый кешегә кирәкми. Шуңа күрә егетме ул, кызмы ул, барбер аның ниндидер туганы, аның турында кайгыртып торырга тиеш. Мәсәлән, аны өйләндерер өчен, кияүгә бирер өчен дип әйтик. Әгәр дә инде бөтенләй япа-ялгыз икән, монда инде Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кыласы гына кала. Яки менә мөселман кешеләре мәчеткә мөрәҗәгать итәләр. Мәсәлән, килеп әйтәләр, хәзрәт, берәр яхшы кыз, берәр яхшы егет юк микән сине карап йөргән, синең күз алдыңда дип инде. Менә андый чакта алай да кавыштырырга мөмкин. Мәхәббәт угы еш төрле кешедән икенче кешегә күчүчеләр өчен нәрсә эшләргә? Бу очракта Менә бүген мин гашыйк, менә гашыйк үлдем. Үтте 1-2 ел, бетте. Менә мин монысына хәзер гашыйк. Бу ялгыш фикерме, яисә ул ниндидер ялган эчендә яшим? Бу ялган хисләр. Ягъни шайтанның кытыртуы дип әйтик инде аны. Чөнки әгәр дә син бер кешедән икенче кешегә мәхәббәтеңне шулай чәчеп бирисең икән, бу бары тик ләззәт кенә булып чыга бу. Мондый кешеләр турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, зәввак, ягъни татып караучы ди. Шуңа күрә кайбер кешеләр бар, мәсәлән, бик еш өйләнеп аерылышучылар. Аларга да кагыла ул. Мондый кешеләрне Аллаһ Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, Аллаһ Тәгалә ләгънәт кылган ди, алай ярамышларга ди. Менә шушы хисләреңә үзең дә хуҗа була белергә кирәк. Чөнки бит кай вакытта өйләнешкәннән соң мәхәббәт, менә син белгән теге яшьлек дәртле мәхәббәт үтеп тә китәргә мөмкин. Ул дәртле мәхәббәт булмаса да мәхәббәт юк дигән сүз түгел. Ул инде әйләнгән икенче мәхәббәткә. Монда күбрәк нигездә, мәсәлән, бер-береңгә рәхмәтле булу хисе. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә бит, сезнең арагызда мәхәббәт, илфәт һәм рәхмәт салдык ди. Гомар радиллаһу анһу янына бер кеше килеп әйтә, мин хатырымны яратмыйм, аерылам ди. Гомар радиллаһу анһу әйтә, ярар ди, яратуың киткән, рәхмәтең кая ди. Менә шуңа күрә дә кай вакытта өйләнешкәннән соң теге бергә озак ел атыргач, мин яратмыйм сине дип аерышырга кирәкми. Калырга тиеш әле тагын шушы рәхмәт хисе. Менә шуның турында да төп сорау. Бүгенге көндә күп кенә кешеләр генә түгел, бу инде социаль сораштыру нәтиҗәсендә, хәтта кайбер галимнәр дә моңа ышана, мәхәббәт 3 ел гына яши дигән тәгълимат бар. Сезнең моңа карашыгыз? Психологлар әйтә, менә шушы 3-4 ел яши диләр аны. Ул дөрес, әмма ул дөрес нинди яктан? Шушы дәртле мәхәббәт. Сезне өйләнешергә этәргән мәхәббәт. Менә шул вакыт яши. Аннан соң ул бетә әлбәттә, чөнки гаилә, көнкүреш, бала туа, тегесе бер эшләр. Менә шушы этапта ул инде башка мәхәббәткә әверелергә тиеш. Әйткәнемчә, рәхмәт хисе белән бергә үрелгән. Әгәр дә алай булмаса, инде кеше шул дәртле мәхәббәтне эзләп, гомер буе аерылырга мөмкин яки бөтенләй өйләнмәскә дә мөмкин. Рәхмәт, сезнең фикерегезне ишеттек. Сезгә эшегездә уңышлар телибез. Бездә кунакта туган авылым мәчете имам хатибы Нурулла хәзрәт Зинатуллин иде.